Исәнмесез, ТМВда адымнар тапшыру вакыты җитте. Без барлык тамашачыларыбызны сәламлибез. Студиядә Сәрия Хабибуллина бүгенге чыгарылышта. Кызыл зоналардагы тынычлык озаккамы? Әллә бу яңаштан килер алдыннан тын алу гынамы? Уж китмәле авыр булды, врагу не пожелаешь. Кышы яздан жылырак, глобаль жылыну нәтиҗәсеме? Әллә адашкан циклон галәмәтеме? Кыш булырга тиеш бит инде. Элекне без яшь вакытта бит, кичкенә вакытта үстек мороз белән. Көрәшчеләр яңа келәм сыный. Мариэлдагы милләттәшләребезнең проблемасы ничек хәл ителгән? Әлеге вакытка зал бирелгән, көрәшчеләр көрәшәләр. Болгар радиосының милли премиясын тапшыру тантанасы. Җырчылар өчен ул елның бер концерты гына түгел. Татар телендә оештырылган, үткәрелгән һәр проект ничектер бик сөендерә. Без бу атнада коронавирус белән көрәш кырыннан берничә яңалык алдык. Яхшысыннан башласак, илдә авыручылар саны кими. Ноябрьдә 20%-ка. Республикада да уңай үзгәреш бар. Бер ай элек 500-гә якын пациент яткан РКБ госпиталендә бүген 300-гә якын кеше дәвалана. Узган атнада Татарстанда 1526 кешегә коронавирус диагнозы куелса, бу атнада 100 кешегә диярлек азрак. Табиблар моны кертелгән чикләүләр һәм октябрьдә булган ял атнасы белән бәйли. Атнаның икенче яңалыгы ковидның яңа штаммы ачыкланды һәм ул Европа илләренә үтеп керде. Бездә аны ай ярымнан көтәләр. Ул эпидемиологик хәлгә ничек тәэсир ясар, әлегә беркем дә фаразламый. Ләкин кыш көне үтеп керүе һәм грипп кебек сезонлы авырулар чорына туры килүе көрәш кырына тәэсир итми калмаячак. Елның иң күп аралаша торган аена без нинди хәлдә һәм нинди фаразлар белән керәбез? Кызыл зонадан һәм аның тирәсеннән Рания Абдрахманова репортажы. Бүген РКБның йогышлы авырулар госпиталендә ятучыларның берсе дә коронавирусны юктырам дип уйламаган. Самое главное жить. Яшәргә Ходай. Мин әйтәм инде, минем внукны бит кабастыра кирәк, мен әйтәм үләргә нельзя. Җиңеләя башладым инде хәлегез. Күз уже күрә, башта бер нәрсә дә күрмәде. Вообще лежишь, ятасың гына инде. Өйдә онкомбуя болелась. Ребенку 2 месяца было. Башта 2 айлык баламда коронавирус ачыкланды. Аның белән ДРКБда яткан арада миңа да йыкты. Бик каты башым авыртты. Истем тойдым, температура юк, баш авырта. Саклар тастым. Коронавирус юктырган. Көтмәгәндә килеп торды ул. Коронавирус. Организмны бетерә дигән. Әлеге кешеләрнең берсе дә прививка ясатмаган. Кайсының вакцина компонентларына аллергия, икенчеләренең башка сәбәп. Тик бу әлемендә прививкасызлар гына ята дигән сүз түгел. Аз булса да вакцина ясатучылар да бар. Реанимациядә дә, палаталарда да яталар. Тик аларны дәваларга җиңелрәк ди табиблар. Сразу барып тез давать иттем. Тез вот положительный күрсәтте. Хатыныгызда юкмы? Хатын минем инанга, минем переболела. Ул авырганда сез авырмадыгызмы? Мин авырмадым, мин прививка ясадым мин. Ничек дип уйлыйсыз менә прививка ярдәм иткән микән? Иткән дип уйлыйм. Иткән дип уйлыйм, потому что минем хатын янында мин җирем әле үзем укуллар кадап итеп. Ана әйтә бит инде. Кем прививка ясата җиңелрәк үткәрә дип. Поражение булды 1%, монда 7%. Дания Миронова 2 прививка арасында авырый башлыйм, чөнки иммунитеты тулысынча формалашып бетмәгән була. Аңа 66 яшь, монда инде эш атна ята. Менә монда килгәндә инде мин ләскәне 5 көн өчен мин овыш булдым. Ничладым кызга телефонда язам сообщение, говорю: "Света, я не хочу жить. Я овощ, я не могу". Башында не дәрәлмим. Башын күтәрәлмим. Инде благодаря врачларга излап смерти вырвали. Мое мнение это то, что Минемчә, кеше вакцина ясаткач та монда эләгергә мөмкин, тик аларга дәвалануның файдасы тизрәк булачак. Вакцина ясатмаган очракта реанимациягә эләгү куркынычы бар. Шул ук пациент Миронованы алсак та, башта хәле бик начар иде, тик дәвалый башлагач башка авырулары да булуга карамастан тиз алга китте. Хорошо идут. Возможно, если бы не вакцинированные были бы, возможно, они попали бы в реанимацию все-таки. Республика клиник хастаханәсенең кызыл зонасында без 1 ай элек булган идек. Ул вакыттагы белән чагыштырганда, хәзер, мисал өчен, беренче бүлектә авыручылар саны 10% тирәсенә кимегән, әмма дәвалануның вакыты арткан. Мисал өчен, биредә 2 ай ярым, 3 ай дәваланучылар да бар икән. Допустим, в отделении было 1 ай элек безнең бүлектә 97 кеше иде, бүген 87, 5-сен инде чыгарабыз. 86-87, и сегодня выписывается еще 5 человек. Гомумән РКБның кызыл зонасында бүген екле хатыннар белән бергә 277 кеше ята. 420 урынның 100-дән артыгы бушаган. 1 ай элек урыннар юк иде. Здрасте.
Как самочувствие? Монысы республика клиник йығышлы аурулар хостаханасы. Ул да тулы куәтенә эшли. Пациентларны тәүлек әйләнәсе алып киләләр. 500 урын арасында бушлары да бар. Монда да аурулар әкренләп кими башлаган. Аллаһ шөкер әдиләр. Ярый оңай бик күрдем инде. Аллаһка шөкер. Хәзер оңай инде хәтнәсе 2 месяца уже. Монда 2 ай ятам, авыр хәлдә килдем. Башта палатада, оннары реанимациядә яттым. Йөри алмадым, хәл юк иде. Соңгы оператив штаб статистикасында ковидлылар саны дистәләп кими. Белгечләр моны кертелгән чикләүләр белән бәйли. Хәзергә 1,5 миллион кеше прививканың 2 дозасын да алган. Әмма тынычланырга иртәрәк. Узган атнада коронавирусның яңа штаммы, омикрон турындагы мәгълүмат дөньяны дер селкетте. Ул тагын да куркынычрак диләр. На сегодняшний день на самом деле известно не так уж и много. Бүгенге омикрон турында мәгълүмат күп түгел. Аның яңа булуы һәм башка штамнардан бик аерылуы гына билгеле. Әлеге штамның геномын анализлаганнан соң шундый нәтиҗәгә килдек. Аның беренчесе Көньяк Африкада ачыкланган иде. Аннан Европа илләренә күчте. Россиядә әле юк ди белгечләр. Мы еще раз проанализировали. Без үзебезнең базаны тагын бер тикшереп чыктык. Соңгы айда алынган һәм чит илгә чыккан кешеләрнең анализларына аеруча да зур игътибар бирелде. Россиядә омикрон мутацияләре үрнәкләре табылмады. Әмма калган штамнар кебек үк ул да кайчанда булса килеп җитәчәк. Ничек узында тотыр беркем әле белми, вакыт узды әле. Нинди тәэсир ясар эпидемиологиягә ковиднан нар буырмы үзгәрешләр клиникада мен әйтергә телим авырракмы, җиңелрәкмы шир узыр. Бүгенге көндә әйтергә иртә. Яңа елга 1 ай калды. Йыгышлы аурулар зонасы булса да, госпитальләрдә дә пациентлар өчен бәйрәм рухы булдырырга тели табиблар. Шыршы уенчыклары янында гадәти булмаган сувенирлар да бар. Ковидтан дәвалый торган дару каплары. Алар монда бик күп. Яңа елның үзенә исә барлык табибларның да теләкләре бер. Авырлыкны катүзәбез инде, нормально елештек. Тизрәк битсен дип шунып калабыз инде. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Кышка без омикрон турындагы хәбәр белән генә түгел, корсыз да керәбез. Бу атнадан чын кыш башланырга тиеш иде, тик әлегә ул календарда гына калды. Синоптиклар күп еллар дәвамында алып барылган күзәтүләргә таянып, мондай һава торышының Татарстанда 69 ел булмавын әйтте. Европадан килгән Бенедикт исемле көчле циклон температураны күтәрде һәм һава басымын төшерде. Атна башында Мәскәүдә шундый 2 рекорд куелган. Без бу атнада Төркиядәге давыл китергән зыянны да күрдек, Кырымдагы хәлләрне дә, Сочидагы штормны да читтән карап торганда гына табигатьнең мөгъҗизасы дияргә була. Кайбер галимнәр моны планетадагы климатның үзгәреше белән бәйләп аңлата. Татарстан белгечләре әйтүенчә, глобаль җылыну аркасында 70нче еллардан соң көтелмәгән хәлләр ешая. Иң тиз үзгәрешләр соңгы 20 елга туры килә. Бер якта кар өеме, икенче якта яшел ширәм. Быелгы декабрьнең һава торышы безне чынлап шаккаттыра. Әле атна башында гына һава температурасы 0-дан югарырак булса, атна ахырына көннәр бераз суытты. Белгечләр әйтүенчә, һава торышының булай торуы кыш башы өчен бер дә хас түгел. Хәзер норма буенча урамда -6 градус булырга тиеш ди синоптиклар. Бу атнада без термометрда оннан 8 градуска югарырак санны күрдек. Татарстанга җылы һаваны Атлантик циклон алып килде. Зыяны башка ил һәм төбәкләрдәге кебек зур булмаса да, күңелсез хәлләре бар иде. Атна башыннан ук көчле яңгырлардан Казан сулыкка әверелде. Бер көндә башкалада айлык явым-төшемнең 40% яуды. 22 урамда чыбыклар дымлану сәбәпле светофорлар софтан чыкты. Ауган агачлар килеп төшкән мәгълүмат такталары. Мондый күренешләр адым сайын иде. Синоптиклар мондый һава торышының Татарстанда 69 ел булмавын хәбәр итте. Көзнең соңгы кышның беренче көне бик җылы иде. Чагыштырып карау өчен без соңгы 5 елда шушы көннәрдә төшерелгән материалларны карап чыктык. Көннәр бик карлы, я салкын булган. Яңа ел бәйрәмнәрендә пиротехникага игътибар аеруча да зур. Һәр татарстанлы аена 9 сәгать вакытын телефоннан сөйләшеп үткәрә икән. Прививка турында сөйләгәндә таяк 2 яклы. Атна дәвамында температураның әле плюс, әле минус булуы һава торышы үзгәрешләренә сизгер кешеләргә йогынты ясый. Шул рәвешле бу көннәрдә медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать итүчеләр саны арткан. Безгә бик олыларга бик авыр инде. Дөресен әйткәндә, давление минем бик каты. Дигәндә монда дәрт төшми дә, дару җан төшми. Кибеткә генә чыгып кирсәм дә менә куркып чыгам инде, йыгылмасам ярар иде. Кан тамыры авыручылар, кан басымы авырулар булган кешеләр, алар бигрәк игътибарлы булырга тиеш шушы көннәрдә үзенең сәламәтлегенә. Гомумән алганда профилактик чараларына килгәндә инде, әлбәттә, кеше
күбрәк игътибар итәргә тиеш чыныгуга, бу яшь кеше булса да, олы яшьтәге кеше булса да, кешеләр ишекларга тиеш кимендә безнең 8 сәгать. Аннан соң әйтергә кирәк менә безнең стресс, ситуацияны үзгәртеп булмаса, бу ситуация карашына үзенә үзгәртергә кирәк. Кар практически юк. Ул 5-6% полоса буйларында гына калды. Басулар ачылып бетте. Көннәрнең җылынуына әлегә иң сөенүчеләр авыл хезмәтчәннәре. Уҗымнар бик начар табигать шартларында, коры җиргә чәчелде диләр Арчада. Хәзер үсемлекләр кардан ачылган, яуган яңгыр туфракта дымны арттыра. Татарның шундый мәкале бар бит, күзен чәчсәң көлгә чәч дигән. Инде без дым булмаса да, бөтен техника чәчүгә чыкты. Уҗым культураларын чәчүне туктап торган вакытларда булды, шикләнеп, дашы чәчик микән, юк микән дип. Ләкин инде 1 сентябрьгә кадәр Мәр районында куелган чәчелгән мәйданнар чәчелеп беткән иде. Татарстанда быел 530 меңгә якын гектарда уҗым культураларын чәчәргә планлаштырган булганнар. Корылык сәбәпле 480 меңгә кала. Авыл хуҗалыгы министрлыгында соңгы яңгыр безнең файдага диләр. Вакытында чәчтеләр, уҗым тикшелеп чыкты. Күпмедер стресс таудырды, яннары безнең яңгырда яуганнан соң барыр безнең үзенә кирәк кадәр шикәрен туплап, үсеп, күченегә дигәндә күчене фасына күчеп, нормаль рәвештә керде. Табигатьтә үзгәрешләр бөтен дөнья буйлап күзәтелә. Белгечләр әйтүенчә, соңгы 6 ел метео күзәтүләр тарихында иң җылысы булган. 2020 ел аеруча, узган ел уртача температура 15 градусны тәшкил иткән. Соңгы 100 елда Татарстанда уртача температура 2 градуска күтәрелә. Табигать өчен бу бик күп. Тарихка күз салсак, глобаль җылыну аркасында 70 еллардан соң республикада көтелмәгән хәлләр ешрак күзәтелә башлый. 2007 елның җәендәге давылны, 2010 елга аномаль эсселекне, урманнар януын, уңыш булмауны һәркем хәтерли. Соңгы 10 елда иң салкын декабрь 2002 елда теркәлә. Ул вакытта һаваның уртача температурасы -19 градус булган. Иң җылы декабрь 2006 елныкы. Уртача температура -3 була. Быелгысы да шушы күрсәткечне кабатлар ахыры. Халык синоптигы Рәис Шәкуров бу кышны салкын булмаячак ди. Минем санамышлар буенча менә мин бал кортларда тутам бит инде. Умарталар тутам. Аларның карадым мин кирип чыгып йөри торган тишекләрен. Һәм кырыйдагы рам кырыйларын карадым. Алар аны сылап битермәгәннәр ни белән, прополис белән. Алар салкын буласы булса, бер корт кирип йөрлек кенә әйтеп калдыралар тишекне. Ondan sonra tavuklarga alып тырадым. Tavuklar инде кыш салкын буласы булса, минем 50 тавук бар. Алар аны август ахыры, сентябрь башында йон алыштыралар. Әле менә бүгенге көндә дә алар йоннарын кыйып битермәделәр. Татарстан синоптиклары исә табигатьтә үзгәрешләр дәвам итәчәк дип фаразлый. Бу кышта температура еш кына 0-дан өскә һәм аска күчәчәк. Осадки в основном уже в виде снега, мокрого снега. Алдагы көннәрдә һава торышы кабат үзгәрә. Республикада бигрәк тә көнчыгыш районнарда юеш кар һәм томан көтелә. Юлларда бозлавык булачак. Машина йөртүчеләр игътибарлы булсын иде. Россиянең гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мөхитне күзәтү идарәсе дә бу кышта һава температурасы үзгәрүчән булачак ди. -20 градуска кадәр салкын да, плюслы җылы көннәрдә теркәләчәк. Табигатьтә ямьсез көннәр булмый, фәкать аны күрә белгенә. Илгиз Шәкуров, Данил Филатов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Ни өчен яхшы эш башкарган табиблар җаваплылыкка тартылачак? 50 елга исәпләнгән күпер ни өчен ярты елда чыдамаган? Хәзер адымнарда Кодак сәхифәсе гаҗәеп хәбәрләрне Данил Сафаров тәкъдим итәр. Исәнмесез. Удмуртиянең Глазов шәһәрендә сюрреалистик хәл. Хит ела, хит көл. Ашыгыч ярдәм машинасы жүнләп йөри алмагач, табиблар сырхауханәгә керә торган юлны үзләре ремонтларга булганнар. Моның өчен якында гына юл ясаучылардан иске асфальт кисәкләрен сораганалар һәм үз машиналары белән алып та килгәннәр. Моның өчен табибларга рәхмәт әйткәннәр дип уйлыйсызмы? Юк, киресенчә. Хәзер аларга нинди җәза бирергә икән дип уйлыйлар, хәтта эшләреннән кумакчылар. Беренчедән машинаны тиешсез максатта кулланганнары өчен, икенчедән дәүләт милкенә рөхсәтсез тигән өчен. Дәүләт милке дигәндә сүз иске асфальт калдыклары турында бара. Ты понимаешь, дед? Он хотел меня кинуть. Ну я его прямо тут в асфальте. Бер телеграм-канал менә шушы видеоны элеп, борчылып язган. Актанышта дигән уланы. Техниканың шумышында 2 хатын-кыз урнашкан һәм көрәк белән ком тараталар. Куркынычсызлык техникасы бу турыда ни әйтәдер, белмим. Әмма күренеш чыннан да бераз сәеррәк. У вас несчастные случаи на стройке были?
Не, пока еще ни одного не было. Гомумән шундый ноу-хаулар күрәсегез килсә, районнарга чыгарга кирәк. Шүмешкә басып ком тарату пүштәк ул. Хәтерләсәгез, моннан берничә ел элек Казаннан делегация килешкә мөслим укытучыларына агач юарга кушканнар иде. Ни за что не угадаете, без бүгін не белән шөгыльләнәбез. Без агачларны жуабыз, представляете? Тузаннарын сөртсәк, аннарсын бетә Алла бирсә. Яфракларны һәрберсен аерым-аерым. Тендә Чулпан Алмазовны жуа, бер үзенә бер агач. Архангельск өлкәсендә 20 миллион сумга төзелгән бер күперне көзге бозлар алып киткән бит әле. Пантоннардан ясалган корылма 5 айда тора алмаган. Канистра сыман куышлардан торган нәрсә ничек 20 миллион сумга төшкәндер, әмма аны ясаучылар әлеге күпер кимендә 50 ел торачак дип ант ишкәннәр. Мы абсолютно уверены в том, что эта технология будет здесь работать. По словам компании-подрядчика, прослужит она больше полувека. Пантоннар ярылган вакытта аның уртасында бер олы хатында булган. Батюшки, барам ди шулай күпер буйлап, ә ул икегә аерыла башлый. Дошла до середины, чувствую, что уже он все, уже начинает его на разрыв. Я только подбегаю к берегу, к своему. И мост сразу рвануло вперед. Мин моның асылын аңладым. Архангельск якларында бу күпер бер мәлгә үзен Петербургның айырма күперләре сыман хис иткәндер. 20 миллион сумга төзелгән понтонның мондый амбицияләре булуы бик тә табигый. Особенностью вот этих конструкций является их, скажем, сверхвысокая живучесть. Без бу атнада Мария Эл Республикасыннан күңелле хәбәр алдык. Монда көрәшчеләрнең проблемасы хәл ителгән. Бер атналык адымнарда Яшкараланың көрәш буенча җыелма командасына күнекмәләр уздыру өчен бу спорт төре таләпләренә бөтенләй туры килмәгән зал бирүләрен күрсәткән идек. Безнең хәбәрчеләр Яшкаралага барды. Мария Элның спорт министрлыгыннан милли спортны үстерү өчен мөмкинлекләр булу-булмау белән кызыксынды. Министр Лидия Бутюкова килеп туган хәлне үз контролема алам дип вәгъдә иткән иде. Бу атнада көрәш федерациясе җитәкчесе үзләренә уңайлы зал бирүләрен әйтте. Репортаж чыккач, телевидение килгәч, сез килгәч, министерство шул ук атнаны безнең көрәшчеләргә яңа зал бирде. Безнең отделение, көрәш отделениесын хәзер күчерделәр икенче спортивный школага, и әлеге вакытка зал бирелгән, көрәшчеләр көрәшәләр, бөтен нәрсә хәл ителде. Елның соңгы айы башланды һәм без тагын 3 атнадан Әйдә Татарстан сәхифәсен тәмамлаячакбыз. Бу атнада безнең канал әзерләгән бу проект Россия конкурсында 2нче урын алды. Жюри аның 2 телдә баруын, ел дәвамында эфирга чыгуын һәм Татарстанда яшәүче халыкларның бай тарихын һәм гаҗәеп көн күрешен үзенчәлекле итеп тамашачыга җиткерүебезне югары бәяләде. Без исә әлеге проектта катнашкан барлык авылларга һәм анда яшәүчеләргә рәхмәтебезне җиткерәбез. Татарстанда 3000-нән артык авыл бар. Без аларның 50ләбендә булдык. Хәзер инде үзенчәлекле торак пунктларның интерактив картасында төзергә була. Шуларның берсе Зәйр районындагы Оксар авылы. Аны ни өчен йокламый торган авыл дип йөртәләр. Илдар Сафиуллин репортажы. Бу җирлекнең мәдәнияты көнкүреше яшәеше белән таныша башлаганчы без шушы авылга хас булган үзенчәлекле ризык пешерүдән башлыйбыз. Шушы максаттан без Гөлсинә апага кунакка килдек. Гөлсинә ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Нәрсә пешереп караячакбыз? Без бүген күкәй тәбәсе әзерләп карыйбыз. Камыр өлгерә торсын, без авылның тормышы белән таныша торыйк. Оксар авылында колакны тавын янында гына түгел, сәхнәдә дә бик оста файдаланалар. Бу Наз ансамбле 37 ел дәвамында гореф-гадәтләрне буыннан буынга тапшыралар. Гореф-гадәтләрне саклап калып, алар яшьләр ишетәләр. Үзләренә күрә каннарына сеңеп калалар инде. Мен бу ансамбльга йөргә. Борынгы традицияләрне саклыйбыз. Гореф-гадәт ул чынбарлык бит ул. Тормыштан алынган әйбер. Без аны уйнап кына күрсәтсәк тә, ул әйбер булган. Җипләп куяндыр җыеп, без шушылай халыкка җиткерәбез. Сәхнәдә милли көйләр мәчеттә азан яңгырый, бирдә һәр көнне олылар намазга җыела. Күп кенә татар авылларына хас булганча, Аксарга килеп төпләнгән борынгы бабалар да нәкъ менә шу елга буена килеп урнашкан. Һәм бүгенге көндә дә чын мәгънәсендә шу шарлауыкланып аккан инеш сыман авыл халкы яхшы мәгънәдә тынгысыз, уңган һәм бик эшлекле. Ә инде борынгы гореф-гадәтләрен саклау менә шу кыйдан да килеп аңларга мөмкин. Һәм ул моторлагыча гына түгел, авыл халкы аннан да хәзер килеп шифалы суны эчә.
Кайбер мәгълүматлар буенча авылга 17нче гасырда нигез салынган. Оскар исемле бер кеше килеп урнашкан һәм шуннан соң безнең менә шуның исеменнән алынып, Аксар дигән авыл, менә шушы авыл төзелгән. Йомырка тәбәсе пешерүнең монда үз тарихы бар. Күкәй тәбәсен әзерләү өчен безгә он кирәк була. Менә бер бәләкәй шуқыр дөге кирәк була һәм 6 күк йомырка. Камырның уңмау хуҗабикәнең тырышлыгыннан тора гомумән Аксарда булган халык яши. Шуларның берсе Фәйрүзә ханым иҗатны якын итә. Авыл уртасындагы һәйкәлгә төшерелгән шигъри юллар аныкы. Тилмереп үтте балачак, күрмичә ипи төсен. Авырлыкларны җиңдегез. Матур киләчәк өчен. Фәйрүзә Гариф кызы гомер буе хуҗалык рәисе булып эшләгән. Шуңа мондагы һәр кемне һәм аларның тормыш көн күрешен белә. Сыер саучыларым, алдынгы механизаторларым хәзердә төшләремә керә. Аларны бик сагынам. Үткән гомерләрнегә әйләнеп кайтсам да, мин һаман да менә кабаттан тусам да җитәкче булып эшләрем. Аксарда һәр йортта талант ияләре Сөенеч ханым исеменә хас булганча әйләнә-тирәне менә шундый картиналар белән сөендерә. Үзем математика укыттым һәм инде өстәмә рәсем дәресләре бирделәр. Шунда балалар белән инде рәсем дәресләрендә рәсемне онытылып, бер әйбергә карамыйча үзем генә менә онытылып китеп ясыйсым киләдер. Нуриман абый кәрзиннәр үрә, ТНВ каналын карый-карый эшләве сизелми дә ди. Үземә тынычланырга әйбәт. Телевизор құлақ ешете, көзім, қолым мұнда енді менің татарша передача қарап отырам да. Мен шошың білән бағып нетіп отырам енді, Аллаға шүкір. Урам буйлап йөри торгач, без Аксарның ни өчен шул кадәр матур булуына төшендек бугай. Хәзерге вакытта без Илсур абыйның остаханәсендә ул менә шундый милли бизәкләр төшерелгән тәрәз йөзекләр ясый. Илсур абый хәерле икән, Алла ярдәм берсен сезгә. Рәхмәт, амин. Бу эшкә кайчан алындыгыз һәм аның сәбәбе нидә? Мин бу эшкә уйлап җыру миндә күптәннән бизәкле чәчәкләр ясарга, аткыслар ясарга уйладык. Менә шуңа күрә әйберләр алып кайттык, станоклар алып кайттык, барсын алып кайттык, булдырдык. Хөснетдиновлар гаиләсенә юл тотабыз. Нурфия ханымның кул эшләре йортка нур сибеп тора. Ул шигә, тегә бәйли һәм аның бар кул эшләре кулланмыйча калган әйберләрдән. Юк кына чүпрәктән нәрсәдер иҗат итү, аның сиңа кирәкле икәнен файдалану, күрү минем үземә бер зур көч бирә иде. Кичкенә чактан ук әниләрнең ыек башы кашан тузар икән дип көтә идем, чөнки бу кадәр тукыма юк иде без үскән чакта. Халык бик тынгысыз булгангамы Аксарны йокламый торган авыл дип йөртәләр икән. Монда килгән киленнәргә башта таш таштылар дигән шаяруда яши. Ул арада авылның тәҗрибәле килене Гөлсинә ханымның йомырка тәбәсендә пешеп чыкты. Менә шундый тынгысыз тормышлы, гаҗәеп тырыш халыклы авыл ул Аксар. Әйдә, Татарстан! Зәй районыннан Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Декабрьчыннан да йомгак ясый торган чорт. Тагын бер атнадан Болгар радиосы 2021 елның җырлы нәтиҗәсен игълан итәчәк. Инде 9 ел дәвамында алар халык күңелендә үз урынын тапкан җырчыларны һәм җырларны барлап алтын фондка туплый. Радио тыңлаучыларның фикеренә таянып җырларның иңнәрен сайлый. Легендар җырчыларның иҗатын яңа буынга җиткерү белән бер рәттән яшь һәм сәләтле башкаручыларны танытуга үз өлешен кертә. Шул рәвешле татар халкының шушы чорда бай мәдәни мирасын булдыра. Милли премияның быелгы милли үзенчәлекләре турында Алия Хәйретдинова. Син оныттың микән әллә мине? Рояз Фасыйхов башкарган бу җыр Болгар радиосы дулкыннарыннан төшмәде диярлек. Хит парадларының иң югары баскычы белән бер рәттән халык күңелендә яулады ул. Фасыйхов 7-нче тапкыр алтын йылдыз сынын алачак. Болгар радиосы премиясенә лаек башкаручыларны тамашачы үзе билгели. Минем өчен татар телендә оештырылган, үткәрелгән һәр проект ничектер бик сөендерә. Ул безнең телебезне, сәнгатебезне, мәдәниятебезне саклауны дәвам итүнең бер рычагы булып тора бүгенге көндә. Шуңа күрә теге шаң суккан вакытларда татар теле бетә дип мондый проектларны оештыру, аларны иганәү, оештыручыларга, кемнәр булышкан шуларга бик зур рәхмәт әйтәс килә. Бик яратам ул проектны. Ел ахырында инде ул безне көтеп алабыз. Быел да булыр микән, эләгер микән?
Автор башкаручы Мурат Гайсин да быел йылдызлы булачак. 2 ел элек иң лирик жыр номинациясында тәүге премиясын ала ул. Быелгысы әлегә билгеле түгел. Иң зур бүләк халык мәхәббәте ди Мурат. Мин инде илһамланам. Һәр иҗади кеше кебек төрле әйбердән, табигатьтән дә, мәхәббәттән дә, балам да тулды менә Аллаһка шөкер. Бу премия тагында безне илһамландыра һәм көч бирә инде алдагы иҗат җимешләрен чыгарырга. 30 җырчы, 30 номинация. Халык мәхәббәте, иң популяр җыр, үлемсез хит, ел башкаручысы, татар эстрадасы легендасы, гаилә дуэты һәм башкалар. Кемгә нинди номинациядә алтын йылдыз тапшырырга икәнен Болгар радиосының сәнгать советы билгели. Исемлек исә халык яратып өлгергән, котлау хатларында еш сорап язган җырлардан төзелә. Алдагы елларда безнең иң оста аранжировка остасы дигән номинациялар бар иде, ел продюсер дигән номинациялар бар иде, иң популяр җырлар авторы кебек номинациялар. Быел без инде җырчылар белән генә шикләндек, чөнки авыр чор, пандемия чоры, концертларда бик гөрләп бармый, тукталып тора, иҗатта бик гөрләп бармый дип әйтергә кирәк. Төп максат халык күңелендә үз урынын тапкан җырларны барлап алтын фондка кертү. Быел Болгар радиосы милли премия исемен җисеменә туры китерергә уйлый. Миллилек сәхнә бизәлешендә дә артистларның образларында да чагылыш табачак. Бу күлмәк татар милли орнаментлар белән тагында матур булачак, әйме үзі? Алып баручыларның сәхнә күлмәкләре милли стильдә тегелә. Миллилекне менә сүз белән генә әйтеп түгел, аны күреп, аны өйрәнеп, һәм инде әлбәттә милли бизәкләргә игътибар итеп эшләү кирәктер дип уйлыйбыз. Пандемия сәбәпле премия онлайн форматта үтәчәк. 8 ел буе пирамида концертлар залында узган тамашаны гадәттә 1000 кеше карый. Узган ел турыдан-туры эфирда аны 600 меңнән артык тамашачы күргән. Тантананы һәркем трансляциядә ТНВ һәм ТНВ Планета каналларында, Болгар радиосы дулкынында һәм интернет-платформаларда карый алачак. Здесь артист пытается быть еще сильнее. Тамашачысы залга җырлау бик авыр. Артистларга тагы да көчле рухлы булырга туры килә. Чөнки бар мәгънәне алар бер объектив аша җиткерергә тиеш. Җырда бит аларның еллык эше, хыяллары, халыкка булган мәхәббәте чагыла. Һәрбер җырчыга без алтын сыны бүләк итәбез бит инде, тапшырабыз. Именно концертның башы да гына шуңа бәйле булачак. Йылдыз, алтын йылдыз каян барлыкка килә һәм ничек ул тапшырыла җырчыга. Болгар радиосы яраткан тамашачылары өчен бүләк әзерли. Смартфон утар өчен 5522 номерына милли сүзен җибәрергә кирәк. Тантана вакытында алып баручылар номерларның берсенә шалтыратачак. Нәкъ менә бер атнадан пирамида концертлар залында Болгар радиосы милли музыкаль премиясе ияләре билгеле булачак. Пандемия сәбәпле җырның бәйрәме менә инде 2нче ел рәттән онлайн форматта уза. Тамашадан нәкъ менә безнең канал турыдан-туры трансляция алып барачак, димәк, очрашырбыз. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге тапшыру тәмам. Сау сәламәт булыгыз. Эфирда бер атнадан очрашырбыз.